Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Халыктан җыелган акчаны дөрес кулланмаган Авангард идарә итүче оешманың экс-директорына карар чыгарылды. ЗАГСка 100 ел тулу уңайыннан күпбалалы гаиләләр белән таныштырабыз. Бүгенге сюжет геройлары Чаллы табиблары Мусиннар. Тәҗрибә артыннан Чаллыга шәһәрнең коляскадагы спортчылары чистайлылар өчен мастер-класс оештырды. Бүген шәһәр судында Авангард идарә итүче оешмасының элеккеге директоры Сергей Чвановка карата хөкем карары чыгарылды. Ул оешманың исәп-хисап счетына күчкән акчаларны максатчан рәвештә кулланмауда гаепләнә. Директор вазифаларын башкарганда Сергей Чванов шулай ук халыктан җыелган акчаларны капиталь төзекләндерү фондына күчермәгән. Моның өчен нинди җәза бирделәр? Суд залыннан хәбәрчебез репортажы. Тикшерүү белдирүүнчә 2014 елның 21 октябреннән 1 ел дәвамында Чванов үз вазифаларыннан файдаланып, ресурслар белән тәэмин итүче оешмаларга акча күчермәгән. Татэнерго, Чаллы су каналы, җылылык шелтәрләре оешмаларына 15 миллион сумлык зыян килгән. Бурычлар оешма белән Сергей Чванов идарә иткәндә җыелган. Дәүләт гаепләүчесе төзәтү эшләренә җәлеп итүне сорады, әмма суд Сергей Чвановны шартлы рәвештә 1 елга ирегеннән мәхрүм итте, 2 ел сынау шарты белән. Меры пресечения Чванова или подписка невыездного ближайшего поведения оставить без изменений. Сохранить арест наложен судом на принадлежащий ОУК «Авангард» 23 июня 2016 года в ПАО «Сбербанк России», город Нижний Новгород, на денежные средства, находящиеся на расчетном счету ОУК «Авангард» в размере 505 437 рублей и 876 218 рублей. Дәүләт гаепләүчесе хөкем карарына карата шикаят белдерүдә мөмкин дип белдерде. Условное наказание может быть через полгода снято или через год, как ему было присуждено. А реальное наказание – это реальное наказание уже. Человек отбывает наказание. Государственное обвинение данный приговор пока не обжалует. Данный приговор будет обсужден у прокурора города Евграфова. После того будет принято окончательное решение. Гаепләнүче үзенең гаебен танымады. Аның да 10 тәүлек дәвамында хөкем карары буенча шикаят белдерергә хокукы бар. Авангард идарә итүче оешмасының икенче директоры Татьяна Мухинага карата тикшерү шулай ук тәмамланды. Ул да вәкаләтләреннән файдалануда гаепләнә. Тиздән җинаять эше судта каралачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда аварияле чокырларны ямауга 16 миллион сум акча тотачаклары. Хәзер төзекләндерү эшләре шәһәрнең 3 участогында алып барыла. Бу урыннарны машина йөртүчеләр тарафыннан зур ризасызлык тудырганга сайлап алганнар. Бүгенге 300 квадрат метр озынлыкта чокырларны төзәткәннәр инде. Ремонт эшләре һава торышы уңай булганда кичен башкарыла. Явым-төшемнәр шулай һава температурасы минус тамгасы белән булганда юлчылар эшләми. Бүген төзекләндерү Хади Такташ урамында узды. Чиратта Мәскәү һәм Чулман проспектлары. Аварияле участоклар ачыкланса, графика үзгәрешләр кертергә мөмкиннәр. На 40 лет победы там ям не так много, но они глубокие. Допустим, тоже Шамиль Усманова, тоже их немного, но они сейчас с каждым днем больше и больше появляются. С такой погодой ночью минус, днем плюс. Әгәр юлда тирәнлеге 5 сантиметрдан арткан чокырлар булса, ул аварияле булып санала. Мисал өчен Тукай яр буенда 12 сантиметрлы чокырлар да булган. Комплекс эчендәге юлларга шоферлар тарафыннан озарданулар тагын да күбрәк. Белгечләр шәһәрдәшләргә авария участокларны билгеләүдә активрак катнашырга чакыра. Проводится прием заявок от населения города с помощью ГИС «Народный контроль», с помощью письменных обращений через интернет-портал правительства и мэра города Набережные Челны. Ипотекага торак бюро агентлыгы ставкаларны тарихта иң түбән дәрәҗәгә төшерде. Бу хакта агентлык сайтында хәбәр ителә. Иң түбән ставка 10,25%. Суданы илнең 60 төбәгендә берничә банкта рәсмиләштерергә мөмкин. Мисал өчен республика халкы 10 миллион сумга кадәр кредитны 30 ел эчендә түләп бетерү шарты белән алырга мөмкин. Мәктәп укучыларының барысы да көненә бер тапкыр булса да белем учагында туклана. Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов белдерүенчә, мәктәп туклану оешмасы барлык бакчаларга һәм 62 мәктәпкә хезмәт күрсәтә. Ун учреждение туклануны мөстәкыйль рәвештә оештырган. Быел республиканың министрлар кабинеты карары нигезендә туклану бәясен киметү өчен субсидия каралган. Хәзер бер порциянең бәясе 7 сум тирәсе. Күпбалалы гаиләләрдә тәрбияләнүче укучылар өчен туклануда ташламалар каралган. Охвачено бесплатным питанием 355 человек из 150 семей, в которых 5 и более детей. Согласно постановлению в бюджете муниципального образования города Набережные Челны на оплату выше указанных расходов в 2017 году заложено
3 миллиона 598 тысяч 848 рублей. Шәһәр мэры туклану сыйфаты ашханәләрдәге җайланмаларга да бәйле дип белдерде. Бу өлкәдә исә күп кенә мәктәпләрдә проблемалар бар. Мәктәп һәм бакчаларның яртысында диярлек суыткыч җайланмаларын алмаштырырга кирәк. Более 30-40 лет оборудование эксплуатируется. Все, что там уже эксплуатировалось давным-давно, все сроки амортизации прошли. Поэтому без слез не взглянешь на некоторые пищеблоки в детских садах и школах, которым более 30 лет. Все это наше с вами хозяйство, которое необходимо приводить в порядок. Бүген республикада узачак милләтләр җыелышына Чаллыдан делегатлар сайланды. Съездда 173 милләт вәкиле катнашачак, Чаллыдан исә 43 кеше бара. Әлеге чараның төп максаты республикада төрле милләт вәкилләре өчен уңай шартлар тудыру. Очрашу Казанда 22 апрельдә узачак. Мы считаем, что порядок и взаимопонимание, которые существуют, в том числе в городе Набережные Челны, они имеют место быть в связи с тем, что проводится такая мудрая политика на уровне субъектов федерации, но и в самом городе Набережные Челны. Я возлагаю на этот съезд большие надежды, что будут решаться какие-то проблемы, которые бывают, есть. Ценность, я думаю, заключается в том, чтобы сохранить именно национальность, потому что в данный век, компьютерный век, скорость обмена информацией огромная, и национальность, по сути своей, стирается. Кеше туа, гаилә кара тәүге тапкыр әтияни була. Кеше тормышындагы гаиләдәге әлеге әһәмияте һәм матур вакыйгалар белән ЗАГС идарәсе даими эшли. Быел исә аның оешуна 100 ел тула. Шул уңайдан без шәһәребездәге үрнәк гаиләләрне барларга булдык. Бүгенге тарихыбыз күп балалы Мусиннар гаиләсе турында. Здесь они играются, а спят они у нас наверху. То есть это для двух детишек у нас там сделано. То есть они третий и четвертый, грубо говоря. Мусиннарның үйләре зур, һәр сантиметры уйлап корылган. Үй проектын үзләре әзерләгән. Һәр гаилә әгъзасының ихтияҗын канәгатьләндерергә итеп төзелгән. Шәхси йорт төзү теләге 3нче балалары тугач барлыкка килгән. Это у нас базовая комплектация. Дополнительная опция у нас находится в коляске. Вот наша мафия. Иң өлкән улларына 13 яшь, иң кече кызларына 3 ай. Тимур әтисенә охшаган Максатчан Үткер, Эвелина иҗат кешесе, 5 яшьлек Артур арада иң йомшак күңеллесе. Эрик Тере, Шоя, иң шугы Шояна, әниләре һәрбер балага аерым сыйфатлама биреп чыкты. Гаиләдә бүгенге көндә иң төп кеше кечкенә Лилу, әлегә аның кубызында бииләр. Каждый по-своему хорош, у каждого свой характер, каждый знает, что из этого вырастет личность, и эта личность пойдет по жизни и построит что-то свое. Вот это именно как раз каждому любовь, оно раскрывает эту личность. Вот этот ключик и есть. Шамил белән Надежда 14 ел бергә торалар. Икесе дә яхшы табиблар. Гаилә корганчы киләчәктә ничә бала алып кайтачаклары турында бер тапкырда сөйләшкәннәре булмаган. Барысы да яши-яши үзеннән-үзе хәл ителгән. Башта куркытты, барысын да үстереп аякка бастырырга кирәк бит. Тора-бара фикерләр үзгәрде дип сөйли гаилә башлыгы. В 2010 году, когда я перешел в БСМП, и я получил свою первую расчетку, и тут мне жена сразу заявляет, что мы ждем третьего ребенка. Я немного порастраивался, буквально часов 20, наверное, не больше. 5 баланы тәрбияләү ансат түгел. Моның өчен үз-үзеңне аямыйча көне-төне эшләргә кирәк. Бүгенге көндә Шамил Гайса улы үз эшеннән канәгать, һөнәри осталыгы һәм тырышлыгы аркасында бүлек җитәкчесе дәрәҗәсенә күтәрелә алган. Тормыш иптәше Надежда альтернатив медициналы шәхси дәвахананы җитәкләй. Көннең һәр сәгате язып куелган, бар җирдә дә тәртип хөкем сөрә. Башкача була да алмый торгандыр. Бары шундый шартларда гына үрнәк гаилә исемен йөртү мөмкин. Райнур Әгләмтин, Гүзәл Хәбибуллин, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Коляскада хәрәкәт итүче Чаллы спортчылары янына тәҗрибә артыннан килделәр. Бүген Яршалы спорт комплексында баскетбол командасы һәм арбада биючеләр Чистайның Юлдаш интернатында тәрбияләнүче егет һәм кызларына мастер-класс күрсәтте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Шәһәрдәшебезнең самбо биюен кунаклар сокланып күзәтә. Чистайдан килгән Оксана үзе дә күптән түгел генә бию белән шөгыльләнә башлаган. Хореограф булмаса да тырышып өйрәнә. Шуңа күрә Чаллылар тәҗрибәсен өйрәнергә булган. Посмотреть, как это другие делают. Поэтому приехал на людей посмотреть.
Шаллы кызы Ольга инде 5 ел бию белән шөгыльләнә, кунакларның күзендә зур теләк бар ди ул. Бу исә иң мөһиме. Теләк булса барлык проблемаларында җиңеп була ди Оля. Шаллыда әлеге юнәлеш үсеш алганда шулай ук җиңел булмаган. На начальном этапе, конечно же, было очень тяжело. Мы танцевали на своих колясках. Сейчас у нас, со временем нам подарили коляски, закупились, и мы начали побеждать. Кайбер спорт төрләре буенча чистайлар республика күләм бәйгеләрдә җиңүләргә ирешкән. Хәзер мөмкинлекләре чиклеләр өчен туры килгән башка спорт төрләрендә үзләштерергә телиләр. В прошлом году начали заниматься волейболом сидя, потому что у нас люди с ограниченными возможностями, поэтому возможность у нас имеется только сидя играть. Хотим тоже очень заняться баскетболом на коляске. Наверное, будет преграда, потому что, как Лена рассказала, что первым это надо заиметь такие коляски. Я армейском режим штанги. Места занимаете? Да. По армейскому трехкратный чемпион по Татарстану, а жим двухкратный. Бу әле соңгы очрашу түгел ди, спортчылар мастер-класслар дәвам итсә, киләчәктә баскетбол һәм коляскада бию буенча ярышларда очрашу ихтималы бар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шаллы шахматчылар республикада иң яхшылар рәтендә. Шахмат буенча Татарстан беренчелегендә 9 яшькәчә балалар арасында шәһәрдәшебез Леонид Ефимов җиңү яулады. Эмилия Красноперова икенче урынга лаек дип табылды. 26-нчы гимназия командасы да Лениногорскида узган Белая ладья турнирында беренче урын алды. Алар хәзер Россия буенча финал уеннарында катнашачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исәнмин булыгыз.